Менә хаҗга кредитка барырга ярыймы? Әлбәттә, бу сорау бик таралган, бик еш безгә бу сорау белән мөрәҗәгать итәләр. Беренчедән, нәрсә дип әйтәсе килә? Ничек без тапшыруның башында хаҗ турында һәм гомрә турында сөйли башлаган вакытта әйттек, безнең Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, хаҗ ул үзенең хадисында кемнең мөмкинчелеге бар. Иң беренче шарт мөмкинчелек. Мөмкинчелекне без икегә бүлдек. Ул нәрсә дисәң, матди яктан һәм сәламәтлек ягыннан. Әлбәттә дә кредитка кем безнең яни мөрәҗәгать итәргә мөмкин яки кредитны кем ала? Матди яктан мөмкинчелеге булмаган кеше. Шуңа күрә без нәрсә дип әйтәбез? Беренчедән, сезнең матди яктан мөмкинчелеге булмаса, ул сезгә фарыз түгел. Әгәр дә сез, и Раббым, Аллаһ Тәгалә каршында, и Раббым, минем мөмкинчелегем булган булса, мин хаҗга барыр идем, умра хаҗын үтәр идем дип чын күңелдән ният кылсагыз, Аллаһ Субхаһу ва Тәгалә сезгә уже шушы әҗерне нәрсәшли бирә һәм сезгә бүләк итә. Әмма дә ләкин харам юл белән кредитларны без беләбез, әлбәттә дә аларның күбесенчә, әле бүгенге көндә безнең Россиядә кредитование формасы ислам шикләренә куелган, бик күп таралмаган. Әгәр дә икән ул гади банклардан булса, ул вакытта әлбәттә дә ул бик дөрес түгел. Ярар, алайса бурычка. Чөнки бурычка син процент түләмисең, харам бит инде ул процент кире арттырып кайтару белән бәйле. Менә бурычка, мәсәлән, синең бар ул, дип син аны куллана алмыйсың. Менә бурычка алып торып бару. Әйбәт. Бусы бик әйбәт сорау. Бурычка алсаң һәм аны шушы акчаны хаҗ яки гомрә гамәленә кулланырга мөмкин. Әгәр дә икән син как минимум иң әзендә 100%-ка әгәр дә белсәң һәм шушы бурычны каплый алырмын дип, кайтара алырмын дип белеп торсаң, ул вакытта ярый. Димәк, гади итеп әйткәндә, алган бурычың бирүчегә дә сиңа да зыян китергә тиеш түгел. Әлбәттә дә. Рәхмәт.